Тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Николаевка районы Зур Ширкли авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Айыпова Гадилә Азымҗан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Месут, кызлары Галия, Нурия, уллары Рафаэль һәм Рафик, килене Айгөл, кияүләре Әнвәр һәм Ильяс, оныклары Илдар, Лилия, Галия, Ләйсән, Камил һәм Камилә, барча кода-кодагыйлары каенсеңлесе Наилә котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Бу җирдә минем өчен җаныма рәхәт урын. Күңелемә җылы биргән почмак ул минем өем, гаиләм һәм анда якты йолдыз булып балкып торучы сөекле хатыным. Рәхмәт сиңа, кадерлем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Ничә еллар моннан элек сиңа, чибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашыйк булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр бирешкәнебез синең дә хәтердәдер, сөеклем. Кадерлем син минем, бердән-берем. Шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем язмыш биргәнем. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп безне мең яшә. Әнкәебез безнең чын авыл баласы кызы. Аның яныннан, йомшак кулларыннан да икмәк исе килеп тора. Әни исе, икмәк исе, туган җир исе, булар барысы да безне бала чакка алып кайтып кабат бәхетле итә. Сөеклебез, бүген туган көнең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзебезне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Ә бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян, исән һәм шук. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын, гаиләбезне кайгы-хәсрәтләр уратып узсын. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без, сынмый, сыгылмый. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып гомер юлыбызда балкыйсың. Хәзер ераклардан безне көтәсең. Әнкәй бәгърем, яшә син узак. Син булсаң гына күңел күтәренке, син булсаң гына кайта балачак. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Хөрмәтле Гадилә Азимҗановна, сезгә киләчәктә дә тормыш иптәшегез белән пар канатлар булып, балаларыгызга олы таяныч, якыннарыгызга шатлык иләшеп яшәвегезне телибез һәм музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Багышлыйм мин, иң кадерле кеше мәнием сиңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Безгә тормыш бүләк итеп, җылы сүзләр белән мәктәпкә илтең.
Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Безгә авыр чакларны да син күңелең белән һәрчак сизәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Яшикчебез тагыныда.